Татарстан предприятиеләренең оборона заказы арткан, заказларны үтәү өчен белгечләр җитешми. Завод эшче кадрларга кытлык кичерә, хезмәт хакын республиканың уртача күрсәткеченнән күбрәк тәкъдим итәләр. Балалык ясау өчен 1 минуттан азрак вакыт кирәк. Махсус эшләнмәнең бер өлешен әнә шулай атыйлар. Ул чыннан да балалыкка ошаган. Тасмалы пычак тукманы блокларга бүлеп кисә, бер вакытта 130 катлам килеп чыга. Я и краю, и шью, и еще маркирую. Мин үлчим дә, тегәм дә, җыям да, эшемне яратып эшлим, төрле урында алышынып эшли алам. Хезмәткәрләр универсал, үзләре оркестр кебек остаз җитәкчелегендә төгәл эшлиләр. Расстояние от строчки до края должно составлять... Остазлар яшьләрне эш серләренә өйрәтә, һәр хезмәткәрнең кадерен беләләр. Заводка кадрлар җитешми. Яңа эштә килүчеләрне тәҗрибәле остазларга беркетәләр. Үзләренең төп эшләреннән аерылмыйча ярдәм итәләр. Яшьләргә ярдәм итәргә кирәк, алар тәҗрибә тупларга тиеш. Шулай ук безне дә үз вакытында укыттылар. Хәзер без барлык белемнәрне яшьләргә җиткерәбез. Барыннан да бигрәк аппаратчылар, лаборантлар, пресслаучылар, слесарьлар, төгүчләр кирәк. Югары уку йорты, күллия, техникум тәмамлаучыларга, шәһәрләрдән килгән яшьләргә өстәмә түләнә. С 1 сентября у нас увеличивается и поднимается зарплата. 1 сентябрьдән бездә хезмәт хакы арта. Хезмәткәрләр 100 мең сумга кадәр акча эшли ала. Шул исәптән бездә разрядлар күтәрелә. Хәтта яңа укырга килүчеләр дә алдына куелган планны үти. 45 мең сум акча ала. Дары заводында эш бар. Хәзер төгәл машиналар, вертолет заводларына да белгечләр кирәк. Предприятиеләр заманчалаштырыла, җиһазлар камилләшә, коллективлар яңа кадрлар белән тулылана. Фарис Мөхәммәтов, Фәдигә Сафиуллина, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары.